Ассаламу алейкум всем. Хаумахаз и Санмасаз. Здравствуйте, наши дорогие зрители. У нас еще одна передача нашего цикла «Юрта разговоры». Юрт это и юрта, и наш дом, в который мы сидим, разговариваем с нашими гостями, разговариваем о вопросах, которые нас интересуют, которые нас волнуют и которые, я надеюсь, заинтересуют наших зрителей. Не забудьте, пожалуйста, подписаться на наш канал, поставить какие-то лайки, задать вопросы. Сегодня со мной Рафис Агай, и я его очень хочу поприветствовать. Мы с ним не знакомы были и познакомились не очень давно, начали общаться в интернете. Думаю, что этот разговор вас заинтересует. Рафис Агай, передаю вам слово для приветствия нашим зрителям. Ва алейкум ассалам рахматуллахи баракату. Рамил Куста. Салам. Біздің қардаштар, Рамил Кустаның тамашашылары, Рамил Кустаның әр бір аның сығыштарын қара барған, әмді мені әдірек білген біздің қардаштарға бітіхінілі қайнар салам. Рахметігі біздің шахилашуға. Әлбетті менің әдіреккіні қауышауым да бар. Мен алай журналистлар менен һөйләшкән кеше түгел, шуңа ниндәйдер һезгә каушау не күрһә, мине гафу итегез. Я думаю, что ничего страшного, Рафис Агай. Мы поговорим о тех вопросах, повторюсь, которые и вам интересны, надеюсь, и вам интересно рассказать, интересны нашим зрителям. Вы знаете, еще такое мое мнение, что сейчас тот этап, когда мы должны некоторые вещи переосмыслить, может быть, близкую историю, дальнюю историю, и, соответственно, понять, где мы сейчас находимся, почему мы сейчас здесь находимся. Почему наш разговор с вами возник? Для меня, прежде всего, наверное, такой вопрос. Потому что несколько недель или пару недель назад я увидел ролики в интернете о том, что в США прошел ЙИН, собрание, собрание башкир, много народу, башкирские флаги, дети, мужчины, женщины, вы собрались, провели какое-то мероприятие. Я увидел вас, человека в тюбетейке с бородой, который что-то говорил в микрофон, приглашал гостей. Это ваше мероприятие. Можете про него что-нибудь рассказать? Что это было? Когда это было? Как это было? Сколько народу там было? Алхамдулилlah. Бик яхшы һорау, урынлы һорау. Алхамдулилlah. Бұл башкорт йыйыны дигән йыйынга бик озак килдек. Бик ниһаят, наконец-то урса әйткәндә, ниһаят бұл йыйынды үткәрелде, алхамдулилlah. Бұл махсус, бұл тема бізді бик кайгырткан тема булды инде ул. Ошы башкорт йыйыны дип, мына шунда Америкага килгәчтә 11-12 елларда ук минем балаларым монда күптән килгәннәр инде. Шул вакытларда ук уйланган уйлар ине. Ошы баштагы уйларды тормышка асыру өчен бик озын юллар үтелде. Күп кешеләр менән һөйләшелде, күп кешеләр менән кәңәшләшелде. Шуңа Аллага шөкер, бүгенге көндә шул йыйын үтте. Йыйындың якынлашып килгән һайын, йыйынга якынлап килгән һайын эшләр авырайды. Төрле бәләкәй генә рус әйткәндә детали, бәләкәй генә эшләр күбәйде. Күп эшләрдә эшләнеп бетелмәгән дип кайгыраһың, борсылаһың. Шуңа алхамдулилlah, мына хәзерге көндә инде әдрәк кенә мына берничә көн, 1-2 көн дигәндәй әдрәк кенә тынычланып торам инде. Ул йыйынга безнең мына конкретно дип әйтәгәндә, ул нигә әзерләнер өчен, мына хәзер әйтәм, 1-2-3 ел элек
Безнең бер кардәшебез шул таныштык инде монда Америкала. Минем кияү Илмир кияү, бәлки беләһегездер, кызым Регина, алар кемпинглар үткәрәләр инде. Шул кемпингта катнашканда безнең бер кардәшебез белән таныштым. Ул танышкас, ул безнең якташ булып чыкты, бер башка тигездә булып чыкты. Алар менән җәйләп кына һөйләшә торгас, алар теге бер фирма алган булганнар икән. Былтыргы яй булганда инде без бардык. Ул әйткәс, мөмкин барып карарга, шул фирмаларны барып каранык. Карагыз да мин шул кадәр охшаттым, аны безнең Башкортстандың ире һәммәгә инде. Шул тикем матур, шул тикем теге ата-әсәйдең йортында һәммәк. Менә Башкортстандың табигате шундай мына ватык трактор ватык тракторлар утырганда ниндидер теге емерек кәртәләр ята, шу теге безнең авылдың неен күреп калдым инде. Менә шунда үткәрергә кирәк. Шуңа нык итеп әзерләнлек башланды. Өмәләр үткәрдек, анда күп тапкыр өмәләр үткәрдек. Ул иде яшьләрдән инде. Ул егет үзе риза булды, ысыны күңелдән. Әмма ләкин әдрәк кенә теге куркынкыраны, теге шул ниде үткәргәнгә әдер түгел, тегене борсылды инде. Без аны юаттык, без егетләр 6-7 егет барып без анда эшләнек, өмәләр үткәрдек инде, әзерләндек, шуңа кадәр. Шулай итеп үттек инде, шулай итеп әзерләнеп үткәреп, алак көнгә тиклем инде эшләр күп булды инде. Менә хатта без шәмбе көнде бардык. Шунда барганда, То есть вот это мероприятие, это на самом деле многолетняя ваша мечта, можно так сказать, то, о чем вы думали много лет, и вдруг в какой-то момент вот собрались, оказалось, что в одном месте, в каком-то собрались, условно говоря, люди, которые хотят, появилось место, где это провести, то есть, ну, совпало несколько таких вот скажем так, случайных, не случайных вещей, которые позволили собрать и провести это мероприятие. Так получается? Шундайлар, ну, йыйын үтте инде. Аны хәзер мин үзем аңа баһа бирә алмайм. Әлбәттә, мин үзем генә түгел бит инде. Монда безнең бу йыйынды үткәрү өчен безгә әйтәм бит, күп эшләр эшләнде. Аннан тыш, без менә шул ел ярым элек дип әйтәйек инде. Бу йыйынды үткәрү өчен Рафис или Рамил, аның улы үткәрде дип әйтмәһен өчен, без менә шунда сит илдәге безнең кардәшләребез, менә сит илдә төрле илләрдә безнең кардәшләребез бар. Шуның арасында Ишмурат хәзрәт, безнең яраткан Ишмурат хәзрәтебез, ул инде безгә шундай тәкъдим бирде. Агай, башкорт халык, башкорт диаспораның бер үзәген эшләргә кирәк дип. Без төрле илләр турында уйланык. Төркия турында, Төркияләндә безнең башкортлар бар, Европала бар, төрле ердә бар, әмма ләкин менә ул әйтә инде Америкала, һеҙҙең һымаҡ, безнең эргәләсен әйткәндә башкортлар күп ул. Менә безнең якын туганнар, дуслар, иптәшләр дип әйтәйек. Йәмәғәт безнең монда, Аллаға шөкер, әлхәмдүлилләһ. Шуңа ул тәҡдим булды инде, Америкала асырға дип, безнең аның өсөн әҙерлекләребез булды бит инде. Без моральный да әҙерлек булдык. Анан тыш безнең әлхәмдүлилләһ, бу аякка ергә ныҡ басып торабыҙ дип әйтәйем инде. Теге финансовый яҡтан да әлхәмдүлилләһ. Анан тыш безнең бинабыҙ бар бит инде. Улым һатып алғайны. Шул бинала без ойоштырыу, башҡорт халыҡ үҙәге Урал тигән ойошма төҙөнөк. Конференция үтте, йыйындар беренсе тапҡыр үтте. Шунан һуң шул йыйындар ваҡытында инде күмәкләшеп, тағын безнең сит илдәге ҡәрҙәштәребеҙ, шул башҡа илләрҙәге Франциялағы, анда Төркияләге, Египетта, анда Мысырҙа безнең ҡәрҙәштәребеҙ, тағын ҡайҙа анда башҡа илләрҙә, Ҡаҙағстанда безнең ҡәрҙәштәребеҙ бар. Алар шул әйттеләр инде, һеҙҙә эшләйек. Монда үҙенең бер яҡтан Америка бар бит инде, теге авторитетлы бар дип әйтәйек инде, әҙерәк тынысыраҡ дип әйтәйек. Әлегендә әлбиттә әйтеп булмай тыныс дип. Әммә ләкин шул ниҙе,
оешманы монда төзергә булдык инде. Шул оешманың исеменнән бу эшләнелде. Бу башкорт халык үзәге Урал ошо башкорт йыйынын үткәрде дип әйтергә була. Күмәкләшеп эшләнек. Я понял. Хорошо. Мне кажется, вы, конечно, немножко скромничаете, Рафис Агай. Думаю, что ваша роль совсем-совсем не маленькая, потому что, ну, мне тоже как-то приходилось проводить различные мероприятия. Я понимаю, когда вы говорили про кучу маленьких деталей и нюансов, которые необходимо было решать с каждым днем приближения, я понимаю, что это гигантская работа, и я лично хочу выразить свое восхищение и признание той работы, которую вы провели. Это не всем может быть иногда понятно. Кто-то просто пришел поучаствовать, что называется, и им спасибо. Но организаторы всегда делают много дел, и мелких проблем решают. Вы, я думаю, уверен, что вы молодцы. У меня это был, что называется, первый вопрос. Но вот я бы хотел сейчас, наверное, немножко поговорить и про вас лично, и то, как вы вспоминаете, может быть, нашу недавнюю историю. Меня прежде всего интересуют 90-е. 90-е в Башкортостане, 90-е в России. Дело в том, что я сам в это время только закончил школу, я поступил учиться, я учился в Санкт-Петербурге, находился вне Башкортостана и только приезжал на каникулы к родителям. Но вот эти 90-е были самым началом определенных событий, которые, может быть, привели сейчас к тому, что вот я нахожусь во Франции, вы находитесь в Америке, и ситуация такая. Поэтому вот хотелось поговорить об этом периоде, но прежде чем, опять-таки, вернуться к этому периоду, можете вы что-то немножечко кратенько для зрителей, которые вас там хуже знают, плохо знают, не знают, где вы родились, в каком районе, где вы выросли, то есть там до школы, школа, где-то учились, где прошло вот ваше взросление, ну, примерно до 20, условно говоря, лет, а мы потом перейдем, соответственно, и дальше. Бисмилlah. Мин Бикматур районы, Кыйыргәде районы, әлеге ул Күмертау районы дип та аталды, Мәләвез районы дип аталды. Минең яшәгән вакытларда Кыйыргәде районы, Ялсыкай авылында туып үскәнбез инде. Аллага шөкер, зур гаиләле, безнең атаем, әсәем, оласаем, бер туганда бар инде. Үзем дә хәтерләгән саен. Анан тыш инде минең biz 7 бала булдык. Апайым, Гөлшат апайым, Рәис агайым, минең менән Рәис агай алдында тагын безнең бер апайыбыз булган, 61нче елга. Ул инде Аллаһ Тәгаләнең алдында 3 яшендә китеп барган инде ахирәткә. Аллаһ Тәгалә аны яннәттән насыйп итсен. Шуның әлегендә минең кустым Таһир, 65нче елга, шуның кустым Зәфәр, Аллаһ Тәгалә ахирәткә күчте 40 яшендә. Шуның халуым Гөлнур. Без шул Ялсыкай авылында үткән битендә атайым гомер буе тракторда эшләне, Беларусь тракторда инде. Әсәем һавынсы булды. Шул ябай гына авыл, ябай гына башкорт гаиләһендә үттек инде, әлхәмдүлилләh. Бик тату булдык, әлхәмдүлилләh. Это была именно башкирская деревня? Рядом были какие-то русские деревни, татарские деревни, или вокруг, и сама деревня была башкирская, и окружение было вокруг башкирское? Бұл башкорт авылы, бөтенләй башкорт авылы дип әйтергә була. Менә ошо хүрәт, менә картина монда торган. Ул әлеге вакытта, ул 72нче елда бұл өйдә юк инде. Менә бұл минең картина, минең бала сактагы картина, бала сактагы хүрәт. Мен монда Америкага килгәс, башымда тотып, шуны хүрәт итеп сыгардым инде, эшләнем. Ул хүрәтте күргәс, минең апайым аптыраны, илап җибәрде хәтта. Бұл хүрәтте якын карасаң, анда бүтән детальләр бар. Бүтән деталь, бүтән теге анда яшәгән кеше генә белә. Анда теге нидән
Мен өзім художник айткандай. Гомер буена хүрәт эшләнем инде. Хүрәт эшләнем, шуңа минең хәтерем, мына мин һине күрдем, Рамил Хуста. Мин һине гомер буена онытмаячак. Мына һинең йөзеңде мин бер вакытта онытмаячак. Минең башымда кала. Исемнәрде онытам, әмма ләкин мына хүрәт кемде күрһәм, мин шуны бөтен гомерлеккә калдырам. Шуның бәлки шуңа микән ошо хүрәтте инде шул авылымның нәен хозурлыгын мин шул үземнең баштан алып хүрәткә һалдым инде. Мына шу атай әсәйләрнең рәхмәтле ләсәйләрем, оласәем безне шул кадәр матур итеп үстерделәр, шундай тәртипле итеп. Атайым, әлхәмдулилла, атайым аны безнең мына үзенең балаларын шул кадәр ярата торган инде. Атайым ул бигрәк йомшак кеше булды. Он, я так понимаю, был довоенного, наверное, поколения. Какого года рождения был? Атайым 36 елгы булды. Алар һугыш вакытында, атайым 34, әсәем 36 елгы. Алар һугыш вакытында ул һәләйтергәйне, мына без карга күкәйләр алып ашай торгайнык дип теге балтырган, куян тубыгы ашай битеп һәләй торган. Мин аптырай торган, ничек ашай һәләт. Сәргән бәрәңге алып теге сукып ашай торган кызгыны. Шул һугыш вакытындагы балалар, алар да шул асмаганнар инде ул теге бүтән азык түлекте шул һугышка бергәннәр. Атайымның шул гомер буена тракторда булып, ул бездә тракторга техниканы яратуга өйрәтте ул. Мына мин тракторда ла өйрәнәм, мин генә түгел, безнең бүтән агаем, Рәис агаем тракторда эшләп гомер буена китте бит инде. Мин, туганнарым барыбыз да техниканы яратабыз. Техниканы теге кадерләп, нитеп, карап нитәбез инде. Яратабыз инде. Аннан тыш, әсәем, әлхәмдулилла, әнием, без әсәемдә әсәй дип әйтмәдек, әни дип әйттек. Әни әйткәндәй робот тымаклар торган, робот тымак. Әсәй арымай торган, шул тикем эште, эшкә егәрле булды, шул тиклем егәрле. Вы когда рассказывали, как вы приехали тут в Америке на ферму, вот эти где-то сказали сломанный трактор, еще что-то, и, судя по всему, вот эта картинка, наверное, тоже была воспоминанием таким из детства, какой-то вот этот машинный двор, раз отец был трактористом. Вот это, я представляю эту деревенскую картинку, наверное, действительно она как-то даже ожила в воспоминаниях. Такой вопрос. Вот, ну, вы выросли в башкирской деревне, я спросил, в большой семье. Вы вообще в каком-то возрасте, вот это были там 70-е, 60-е годы, я так понимаю, вы вообще вот понимали для себя, осознавали, что, например, вот вы башкир, а есть не башкиры, есть русские, не знаю, папа, мама, бабушка, дедушка, ну, кто-то когда-то говорил вам, вот мы башкиры, мы из такого-то племени, вот это наша земля. Были какие-то в детстве вот эти ощущения, или когда они для вас стали более внятными и понятными? Именно национальная идентичность, национальная составляющая. Национальная, не буенча, милләтем буенча мин үземдә башкорт дип гомер буена мин башкорт дип йөрдем. Үземдә, әмма ләкин тагын башка милләтләр бар икән. Без авыл балаһы бит инде. Авыл балаһында үткәч, безнең эргәлә урыс авыллары булды. Сергеевка, без Сергеевский дип йөрдек. Лена булды. Анда Совет вакытында база төзегәннәр, анда бүтән якын тирәләр. Ничектер менә ул искусственно эшләнгән авыллар. Алар мына безнең авылның эргәһендә берничә авыл урыс авыллары уратып утырган. Аны ул нейде аңды мына Олгая гелә башкорт туккан селларда башкорт халык үзәкләрендә йөри башлаган, ямагат эшләрендә эшләй башлагач кына аңларга туры килде. Ничек дигәндә алар уйланып эшләнелгән, ул ассимиляция өчен уйланып эшләнгәндер дип уйлап куяһың моны хәзерге вакытта. Ничек дигәндә, моны башкорт авылы, Ялсыкай авылы, анда башкортлар бүтән структура бар, бүтән теге дойны гурт, моны һавын фермалары, анда моны минең әсәемнең үзендә генә 60-100гә якын һыер һавылды. Кул менән һавылдылар, кул менән.
хәзерге менә нихимак түгел, машинка менән кул һавыдылар. Шунда һавын меңдән артык кына малдың күплеге шул хәзер алга киткән авыл дип әйтәйек. Шуның эргәһенә бер база төзәнделәр. Урыс бараклар куеп, анда урыслар да китереп. Моны шул авылларның нәйләре моны һинең бит инде һоравың моны шул башкорт менән урыс арасында булган мөнәсәбәтте һорайым. Мин шулай дип әйтермен. Моны урыс авыллары булгас, эргәлә безнең ниндидер подсознание рус әйткәндә, күңелдә ниндидер шым булды ул. Моны без хатта һәүнергә барган вакытта ике менә башкорт авылы менән урыс авылында бер күл булган, күл була торган. Без шунда һәүнергә барабыз. Шунда барганда бәләкәй генә тау, горка инде. Шунда без урыслар пока һәүнеп сап китмәенсә, без анда бармайбыз. Или без һәүнеп, без һәүнеп китмәенсә, алар килмәйләр. Безнең арала ниндидер моны күренмәгән, ниндидер бер дошманлык түгел инде, ниндидер бер-берегә карата нәфрәт дип әйтәйем микән, нәфрәт тә түгелдер, бәлки ул нәфрәткә барып битмәйдер. Ышанычсызлык инде, бер-берегә ышанмайбыз. Алар безгә ышанмай, без аларга ышанмайбыз. Шулай үттек. На самом деле, это очень такой важный вопрос, тоже интересный для меня подняли, и он не очевидный для многих наших, наверное, зрителей, там более молодых или еще что-то. Потому что вот даже, условно говоря, 60-е, 70-е, может быть, даже 80-е годы, вот башкиры и русские, даже когда жили на одной земле, условно говоря, ну вот вы сказали, что деревни были рядом, они жили, вот это была отдельная жизнь, они не смешивались между собой, то есть, ну, каждый ощущал свою национальную идентичность. Да, это было взаимосуществование, но оно было все-таки немножечко раздельным. И вот, видимо, вот это разделение, вот как вы говорите, или какое-то недоверие, может быть, друг к другу, ну, или вот это чувство разделения, оно тогда, наверное, было более заметным. Я правильно же понимаю? Шулай. Моны уйлап карасак, мин күп тапкыр шуның турында уйлаганым бар. Моны урыс халкы, аларның бүтән яшәеше, моны караһаң да шул балалар һәүни бергәндә үзләренә аларның границалары юк. Алар үзләренә рус әйткәндә моны могли позволить. Без барыбер безнең баҫалҡылыҡ, моны атай-әсәйләр, өләсәйләр, бүрек алар менән һуғышмагыҙ, бүрек аларга итмәгеҙ. Беҙҙе гел тыйып килделәр. Беҙҙе тыйҙылар, беҙҙе бер ваҡытта ла конфликткә керегеҙ дип әйтмәнеләр. Нишәптер, моны белмәйем инде, ул беҙҙең башҡорт халҡының холҡо шулай микән инде. Нишәптер үҙең өсөн тор, үҙең өсөн моны барып еңе баҫып ал тигән бер нәмәкәй булманы. Бер моны хәтеремдә юҡ. Бер шундый һүҙ булманы. Но әммә ләкин улар яғынан әҙерәк кенә бер бала яңғылыш һәүенеп моны, например, бер бала кемдер шунда тороп ҡалған, бер ике апалы, һылыулы анда ҡустылы бер бәләкәй генә балалар ҡалһалар, шулар туҡмап ҡайтара торғайнылар. Урыҫ балалары беҙҙең яҡты туҡмап ҡайтара торғайнылар. Но беҙ аларҙың мына киткәндәрен көтөп кенә торабыҙ. Алар һәүенеп үтеп китһәләр, шуныһын ғына беҙ барып һәүенә торғайныҡ. Шуныһын мына ошо һүрәттә лә мына бәләкәй генә ни бар, деталь бар мына шунда. Шул күлдә, шул ул күл үҙе лә ныҡ ҙур түгел ул. Аны трактор менән булдылар. Әммә ләкин шунан аҫтаныраҡ беҙҙең 3 бабай, 3 олатай. Шунда ҡаҙ быуаһы тип, ҡаҙлар быуаһы тип быуҙылар. Мына шунда һүрәттә. Мына һүрәттә. Мына балалар һүнеп йөрөйҙәр. Шунда ни менән, тиҙәк ниләр менән, кәсләр менән, ситән менән үреп, беҙ шунда эшләнек инде, шунда һәүенергә йөрөнөк. Шул тегендә барып, алар менән һуғышмаҫ өсөн беҙ шунда һәүенеп, бәләкәй генә инде ул мына, белмәйем, бер киңлеккә бер 4-5 метр микән, оҙонлоҡҡа бер 10 метр микән, шул бәләкәй генә күлдә беҙ шунда рәхәтләнеп һәүенә торғайныҡ. Ул үҙебеҙҙең нейебеҙ, күлебеҙ тип, мына беҙҙең үҙебеҙҙең еребеҙ, үҙебеҙҙең мына личное, это наше тигән һымаҡ, мына шундай үҙебеҙҙең береһенеке лә түгел, ни өсөн тигәндә беҙ аны үҙебеҙ эшләнек, үҙебеҙ береһенә лә бәйле түгел, мына шундай хислар хәҙер мына иҫкә төшә инде.
Рафиса, вот вы сказали интересную вещь, опять сказали интересную вещь по поводу вот этого ощущения, что и родители говорили, ну, не стоит идти на конфликт, давайте как-то немножечко поспокойнее, там, не будем высовываться, что ли, в каком-то смысле, может быть. Я правильно понимаю, что вас вот на данный момент, когда вот вы живете в США, это США страна, где люди любят высовываться, где люди любят быть первыми, страна, где любят достигать, что вот вы сейчас это воспринимаете немножко, ну не знаю, странно, что ли, вам кажется, что вы не были такими задиристыми в тот момент? Или я не совсем правильно понял вашу мысль? Әлеге вакыт, мына мин үземнең эске э, эске хәлем, эске вакыт нем, ощущение, мои внутренние ощущения дип әйтәйем инде. Мына һәрбер милләт, һәрбер милләттең үзенең урыны бар, үзенең йере бар, үзенең дәүләте бар дип әйтәйек. Монда Америкага йиткәч инде, американецларны мен берничек тә аларны мин аларга каршылыгым да юк, бернинди теге аларга нәфрәтем дә юк. Мин аларга риза, менә аларның яшәгәннәре менән, әлбәттә аларның теге дингә карата теге бәлки икенчерәктер. Но әмма ләкин алар үзләрен һәр вакыт әдәпле итеп тоталар. Әдәпле халык. Менә безнең Башкортстанда яшәгән башка урыслар дип әйтәйек инде. Уларга караганда менә американецларның теге моральный яктан улар шул тикем алар өстен. Менә аларга менә ышанырга була дип әйтәйем инде. Ышанырга дип 100% ышанып булмай, әмма ләкин, ну без бары мөселман булгач, без инде икенче төрле итеп карайбыз. Һәрбер безнең ямагаттың һәрбер эшебезде бөтәһеле ислам күзлегеннән карайбыз бит инде. Шулай булгач, алар менән эш эшләргә була. Алар алдамайлар, алар теге доверчивый кешеләр. Менә һин нәмә әйтеп әйттең, алар һиңа ышаналар да куялар. Һинең язуыңда, кулыңда, кагазыңа түгел, менә һинең үзеңә ышаналар алар. Шуның өчен улар менән эшләргә була. Менә бернинди проблема юк алар менән, бернинди проблема юк. Менә без бит инде ялтырга барабыз. Менә Флоридага, кайдалар ялтырга барабыз. Елаякка, монда безнең яшәгән еребездә Пенсильвания, теге якынса безнең Белорет район һәммәгрәк мин хис итәм инде. Теге урман, кышы, яйы, язы бар, урман, таулар бар бит инде, матур инде. Менә табигатьтә нык охшай менә бунда. Һавалы бар, халкынла, яңгырлы, бөтен теге мезгилләр бар инде. Әмма ләкин теге ялы төресен без Елаякка барып кайтабыз. Улым теге балалар бездә алып баралар, без йөреп кайтабыз инде. Менә шул вакытта, менә барган вакытта, анда бар теге Майами дип әйтәләр инде. Майами эргәһендә анда теге урыслар яшәгән районнар бар инде. Шуның балаларды уйнатырга дип шул теге таулар, бәләкәй генә горкалар, ниләр бит инде, плейграундлар, шунда апарга дип барабыз бит инде. Менә шул бер ничә минут эчендә аларның холыклары күренә менә. Безнең балалар әдәпле, безнең балалар шундай тыйнак кына, ерак китмәйләр, теге улым бар шунда шул тиһәң, анда шуалар интәләр. Ну, урысларның балалары менә баудан ыскынган эт сымак менә. Алар килеп менә бер тапкыр шунда һугыш алып китәләр. Шул бала хакында бер Мария аларның кийин, ну, хукырлар, үзелә хукыр, балаһы ла хукыр инде. Безнең баланы яберлә инде. Безнең баланы төртә әйтә, ул балакай гына, зур бала безнең баланы этеп теге таудан егылып төште. Һәм Рамил минем улым бит инде, теге балаһын теге нишәнте, аны этеп төшерде дип бит инде. Ну шул икәрала менә мәйтәм улым, монда килмәгез, йөрмәгез. Ничә балалар менән мин аларны күргем килмәй менә. Шул хәбәр насколько алар бездә менә мин шунда яшәгәнемә менә куанып яшәйм. Мин анда Башкортстанда булһам, белмәйм, нәмәкәй булып бетерне әлегендә Аллаһ Тәгалә үзе хаклайдыр инде мине. Ул хаклайдыр. Шул алар менән һәрбер осрашкан һайын алар үзләрен нык менә вульгарный итеп тоталар. Шундай әдәпһез итеп, тәртипһез итеп. Бөтен аларга бөтен нигә алар хуҗа менә бөтен дөньяга, бөтен американецлар да алар яратмыйлар, башкортлар да яратмый, казак, кыргыз берен дә яратмыйлар. Нимә әйтәм, кемдә яратабыз һуң? Без бит менә әлхәмдүлилләh, белмәйм, мин башкортлыгын өчен генә түгелдер, бәлки теге тәрбиялер. Но минең өчен бөтен халыкта бер нидә
bir uruгында, бөтәһе bir türlü. Берәүгә лә өстөнлек бирелмәгән. Аллаһы Тәгалә берәүгә лә өстөнлек бирмәгән. Ул бит инде әйтә, Аллаһы Тәгалә мин сезне яраттым, халыклар итеп, төрле халыклар итеп яраттым ди. Һәм бер-берегезне белер өчен ди. Бер-берегезне бер-берегезне өйрәнегез, бер-берегезне белегез. Аннан тыш, үзегезнең тәкъвалыгыз менән, берегез менән күтәрелегез ди. Үзегезнең из-за своей веры, үзегезнең ышанышыгыз, Аллаһ Тәгалә ышанышыгыз менән күтәрелегез, дәрәҗәгезне күтәрелер ди. Понятно. Рафис ага, скажите мне, а вот в вашем детстве, когда вы в школе учились, маленьким были, потом, может быть, вообще ислам присутствовал именно как религия, как были ли мечети, были ли, или он больше вот уже ушел в такую, в то время, фольклорную часть? То есть, мы поговорили о том, что вы всегда понимали, что вы башкир, выросли в башкирском окружении. А вот мусульманская составляющая была или нет в детстве, появилась ли в какой-то момент? Такой вот вопрос. Минем оласайым гомер буена мусламан булып, намаз укыган. Укыны дип мин үзем күрдем, но мин аның аңым менән белдем моны дингә килгәс кенә, дингә килеп намаз укый башлагач кына 2002 елда мин үзем намазга бастым. Шунда гына мин аңлай башладым. Оласайым гомер буена намаз укып, бу моны бәләкәй, без бит инде бәләкәй балалар анда, нисә 3-4 яшьлек, 5 яшьлек. Ул безне иртәнсәк моны нигә Рамазан айында бездә сухурга уятырга инде, моны ураза тотырга дип. Без аның менән торабыз, ул безне уята, менә утырабыз, чәй эчәбез, ураза тотабыз, сәхәр ашайбыз бит инде. Шуны өйрәтә торган инде. Аннан тыш, ул әйтте, намаз дип, моны бер һүз ишетмәдем, моны намаз дигән һүзне ишетмәдем бөтенләй дә. Үзе кайдалыр моны безнең бәләкәй генә өй бит, менә ошо өйдә яшәнек. Ошо өйдең бәләкәй зур ягында, мейстең ар ягында бер корма булды. Шул кормага кирип, нәмәкә эшләй торган. Нәмәкә эшләгән дисәң, ул моны как будто бер нәмәкә эзләй, моны оказывается, ул анда намаз укыган. Мин аны моны хәтерләйм, нәмәкә нинди какие движения она делала, нәмәкә эшләнеп, мин аны моны хәтерләйм, ул намаз укыган. Берәүгә лә әйтмәде, безгә лә әйтмәде. Ул бер шундый случай булды. Мин нисә яшьтә булды инде комсомолга керер алдыннан, анда нисәнче, 6-нчы, 7-нче, 8-нче классларда булдым икән инде ул. Мин үзем бер яшькә, үзебезнең классташлардан бер яшькә бәләкәйрәк, шунда барганда районга мин бөтенләй ятландым, анда бит инде уставлар бар, анда һәрбер нидән уставы бар. Мин шу кадәр ятландым, тырыштым инде. Шәһәр баргайным. Мине киретмәделәр, алмадылар, Һинең яшең җитмәгән дип мине киретмәделәр. Моны бөтен классташларыбыз алдылар комсомолга, мине алмадылар. Мин кайттым, без автобуска кайттылар, мин кайттым бит инде, кайттым да елайм. Оласайым әйтә, улым, илама, Кирәкмәй ул һиңә, кирәкмәй. Әйтәм, ләсә, нисек кирәкмәй? Минем бөтен иптәшләрем комсомол, мин комсомол түгел. Улым, кирәкмәй. Миңа яйлап кына һөйләне. Кызыллар моны ни вакытында 12-нче елларда кызыллар моны аклар революция гражданнар хугышы булды бит инде. Шунда кызылларның безгә карата карашы шул кадәр ни булды, каты булды. Аклар килеп керһәләр, бер көн аклар алар авылда, бер көн кызыллар алар, бер көн аклар, бер көн кызыллар. Аклар килеп керһәләр, ниндидер азык-түлек ашарга алар һорап кына алалар. Бирегез әле, үзләре һорап, шундай вежливый инде, рус әйткәндә бик тәртипле, әдәпле генә әйтеп һорайлар. Кызыллар килеп керһәләр, весь җимереп бөтен ишеге алдын дөньяларга нәмәгә бар анда, һарайга кирип китәләр, тавыкларны нәмәкә бар, каз, тавык, өйрәк, һыерны итәкләп алып китәләр. Шәм алар килгән вакытта без күп тапкыр һыерлар, өйләр бит инде бәләкәй булган, артяктан неменән агасны тактамы куеп, ялап кына һыерларны үзләренең өйләренең башына кыектың исенә кертеп куйганнар, һыерларны алып китмәһеннәр дип. Шуның өчен минең башымда шул һиңеп калды ана шул ниләр, үзләре ләсәйемдең. Аларга ышанырга ярамай дип.
Ну, ул күп һөйләмәне миңа, килеп шундай бәләкәй генә детальләр менә хәзер әлеге минең хәтеремдә. Шуның ислам дигәндә бит инде. Исламды мин аны шул ләшәем дуга кылгандыр дип уйлыйм. Ә, Нейде бөтен менә СССР вакытында, Советтар Союзы вакытында ислам дигән нейде бөтенләй белмәдем. Ана шул ислам дигән һүзне 90 еллардан когда безнең суверенитетлар килә башлагас, шунда ниндидер теге мәчетләр килеп сыктан, кемнедер укымышлы кешеләр бар бит инде. Шунда гына ислам турында мин аңлай башладым. Ислам дип тә уйламадым. Мин үземдә гарәпчә укыйм дип, мин һәр вакыт үземдә ни булды? Блокнот, дәфтәр булды һәр вакыт. Үземә планнар яза торган идем. Моны мин нәмәкәй эшләргә тиешмен. Нәмәкәй киләсәктә мин нинди эшләр өчен менә бүгенге көндә мин нәмәкәй эшләргә тиешмен. Бер атнадан нәмәкәй эшләргә тиешмен. Үземнең планнарым булды. Шул планнар менә яшәдем. И үзем шул вакытта үземә моны күп еллар үткәч, шуны караһам, язганым бит инде. Мин гарәпчә өйрәнергә, укырга тиешмен дип язганым. Мин аны намаз дигәнде лә үзе белмәгәнем. Моны азактан гына теге осознаешь, только об этом шуны аңлай башлайсың. Моны күп нәмәкәйләрдә теге нәмәкәйләр рус әйткәндә подсознание һине этәрә. Күңел этәрә. Истәге булган ниндидер теге тәэсиратлар һине этәрә шуңа. Дингә карата. Рафис Агай, а скажите, вот вы начали говорить как раз про изменения в 90-е. Вот исчезновение Советского Союза, вот эта перестройка, вообще где вы физически находились, в каком городе жили в этот момент? Как лично вы тогда восприняли это с точки зрения вот человека? Вы уже, я так понимаю, относительно взрослым были, не ребенком, все-таки в этот момент. И, то есть, молодой человек, но не ребенок. То есть вы могли это с разных точек зрения смотреть. Где вы встретили вот эти 90-е? Что для вас тогда было важным? Не знаю, может быть, что-то тогда удивило, тогда в чем-то захотелось поучаствовать. Можете как-то мне рассказать про свое участие, свое восприятие того времени? Мин яшь вакытта мәктәп елларын һөйләп үтмәм. Мәктәп елларында укынып та бит инде. Мин 2нче елларда укып беттем. Как раз Олимпиада елы ине. Һәм нигә укырга кирдем? Стартамакка культпроституция училищега әйткәндәй, монда безнең байтак кына башкорт Салават Фатхетдиновлар, Наил Шәмирдановлар неләрмен без бер вакытта укылдык. Мин укып киткәс, армиягә алып киткәндә Салават Фатхетдинов как раз мошы училищега укырга кергән булган. Шаң Наил Шәмирдановлар без бер группала укынып бит инде. Тагын Фәридә кыз фамилия Тимербулатова, по-моему, аның әлеге не фамилиясы. Ну, шулар менән бергә укынагалар. Мин армияга киттем, армияла нидә булдым? Самарала крәждә булдым, учебкала шаһың Польшага эләктем, Польшага бит инде анда 2 ел ярым хезмәт иткәндән тыш, тагын миңа инде 2 елга халырга контракт подписать итәргә теләгәннәр. Миңа охшаны, армияның тәртипле булганы, миңа нема китгәндә, миңа гел тәртип охшай, менә тәртип. Кеше ул тәртипле булырга тиеш. Һәрбер ни үзенең урынында булырга тиеш. Кеше теге йөрергә тиеш түгел, теге моны гаилә эчендә лә ул тәртип булырга тиеш, дәүләт эчендә лә, бөтен җирдә тәртип булырга тиеш. Нәмәкә армияла миңа охшаны, анда тәртип була торган. Моны хәзерге армияны мин әйтә алмыйм, тәртипле дип. Ул вакытта һәрбер хатта командир отделения, командир зодаларның бөтенләрендә хүзләр була торган, бөтенләр тыңлай. Әлбәттә теге хулиган егетләр булды инде. Шунда охшагыз, мин шунда турып калдым. 4нче елга кадәр шунда хезмәт иттем бит инде. Ну, 2 тапкыр үземнең яхшы хезмәт иткән өчен мин художник булдым анда, клубта, писар булдым ниде, штабта теге штаб оперативной части полка. Әйткәндәй, ниде Самарала крәждә служит иткәндә мин оперативной части ниде булдым. Дивизионный оперативной части писар булдым. Ну, художник, писар, карталар эшләнә инде, оперативный карталарда эшләй торган. Аннан тыш, ана шул ниде, мин әлегә кирип киттем инде.
Қызық мекен, қызық түгіл мекен, әлі қайда кіріп кеттім. Ну, теге аңлатқым келе енді. Ана шул армияла сақта, бұлдық бетенде, 2004 елда, әйткәндәй, мен өзім сверхсрочный неге тұрып қалғас енді, шул уттыққа қайтқан вақытларда, өзіме хүз бердім, мен қайтам да үйләнем деп. Бұлай бұнда тол болып яшарға яратмаймын. Мен айтам бетін, тәртіпті яратам деп. Срочная службаны сразу мені общите алғаймдар, анда халдаттар, әлігілі өт мұна нейдің ұрыс, нейдің мұхиттен қарайында. Анда ескілік, анда әшәкілік, мен анда түзмәнім, мен ісмей тұрғайным. Яш вақыттала мен ескілікке не болманым, өт болманым. Шоңа нейінде общите кіргіз, офицерлар нелер иселер битенде, меңе оқшамай, шоңа мен командир частиға бардым, мен мұнан көсем, меңе берігер икенсе бірей комната берігер, или бірей икенсе ерге көсем, олата хиңәті бір алмайды, несін тегінде хинің хатының жоқ, хин әлі яш, хиңе үйленмәгенің, хин үйленһәң, хиңе не бір әбіттенілер енді. Әйткенде командир части менің нық яратты, нық авторитет болды, мен өзім художник болғас, полкқа нық ярдам еттім енді. Полктың агитация ішлерді, нелерді, музейлер ішләдім полкқа, бірнесе Ленинская комната ішләдім енді. Сол командир части айтты енді, хиңе үйленірі керекті. Ярам айтым, ладно, аңланым. Отпуска... Найти красивую русскую девушку. Не. Отпускаға қайтып кеттім, айтам, бірінші көрген қызға үйленесекпін деп айттым. Мына өзіме шонда бір қыз менен отырдық. Менің көрші. Мына шонда тоже алардың үйлерінің яртағына бар, мына арайлары көрініп тұра. Көрші қылды, мына бірге ешенік. Автобуста бірге сұраштық та, шонда хелешіп қайттық, кескені бірге клуб қасаптық, хелешіп еріп, өзіме айттым, все, мен бұл қызы қайда алам кәлештіп. Өзіме халық қойдым, әнейлерге, атайларға айтам, мен кәлеш алам, неге барығыз, хелешірге барығыз. Олар аптырайлар, кімге айтым, мұна көрші мәулидеге айтам. Олар аптырыштылар. Несігінде, хин жүргенің жоқ, хин жүрмәң аныңа. Айтам, жүрмә, мен білем. Бірге ойнанық біләңме, бірге ойнау үстік. Оның апалары, абызлары, мұрдалары бүті әлі бірге болдық. Көршілер бағыз, бірінік тығыз яшанық. Олар ярат дейінілер, барғайнық. Үйлену бетін тезгіне түгіл, еліп. Бұл айтқанда үйленіп болманы, 2 сағатқанда әдірленіп, ата-сейлер әдірленішпен де үйлешіп, никах құрып, ұзақ етіп. Әлхамдülillah, сол процесслар біті әлі өтті. Анан тыш, қазір бетінде мұна хинің қарауыңа бары бет алмай беді әлі. Болдықта бізге уже 2004 елде, анда мен аны сақырып алдым, о анда келді, ешкені қызықай келді, өйде мен қарсы алдым, яшанық шол военный частайында. 2004 елде менің сұрағым өтті, мені уговаривать еттілер қалдырға деп, айда қал, метам жоқ қалмайым. Шол 2004 елде біз қайттық, мұнда Башқұртстанға қайттық. Қайтқас, мен ол уақытта неге, қайда барыға шаңғы берінім, Көміртауда Кумапо вертолетный заводқа, анда мен художник болып ішке кірді, мен анда бір цех, именно агитационный, художественный бір цех болды енді, анда бүтін ішлерді, шонда біті әлі ұрыс художниклар, мен бір башқұрт балаға енді, шонда алар менен нейда болдым. Шанхан мұна, менің өзімді мұна, мен башқұртлығымды, бір вақыттарым кәпкеттіген етмәнім енді, акцентировать етмәнім. Ұрыслар мұна біті әлі құрмат еттілер, мен біті әміненде ұртап тіл таптым, бір өміне конфликтқа кереге тұрышмайым, бір өміненде. Нендей кеші болға, біті әміненде яраттылар, біті әлі военный, әттім бетінде, военный часта біздің командир полка ойлап қарағын, дәрежелі кеші бетінде, мені яратты, командир зампали части бетінде тоже яратты, пропагандистлар, нелер, біті әлі мені уговариветтілер, тұрып қалды. Мұнда қайттық бетінде, неге
заводта эшләгәндә тоже безнең иптәшләр, художниклар бөтәһе башкорт, Олег, анда Виктор, анда кем булды? Сашка, бөтәһе инде шу урыс исемләр булдылар бит. Алар менән яхшы эшләнек, бернинди конфликт булманы, әлхәмдүлилләh. Аннан тыш моны шул 90 еллар мин шунда булып булды. Мин моны ошо нык теге моны 90 елда теге ни вакытында, переворот вакытларында мин телевизор гына күрдем бит инде. Аңламадым, нәмәкәй булганды. Менә без СССР дигән, Россия дигән сүзне мин бөтенләй аңламай идем. Менә нәмәкәй ул Россия, ничә бул Россия? Ничә кичә СССР булды, ничә бүген Россия дип атала ул. Менә шул сүзләрне бәлки теге яшьлек менән аңламаганымдыр инде. Шуның тора бара аны шул 91-нче, 92-нче елларда шуның карайбыз, күренә башланы. Нидә менә ошо автобуста йөргән вакытта башкорт, татар ниләргә, татарча, башкортча сөйләшкән кешеләргә автобуста уже әйтә башладылар. Николяк итеп, по-своему, Николяк итеп. Урыслар гел шул тик әйтә торганнар. Хатын битендә тоже гомер буена медик булып эшләне, медсестра булып эшләне нидә. Поликлиникала аңа бәйләнәләр, анда шул бәйләнешә башладылар. Менә суверенитет дигән, менә как раз 90 елларда башкорттан суверенитетка бит инде күскән вакытларда шундай менә вакыйгалар була башланы. Шунда менә күренде инде менә, оказывается, без башкорт, оказывается, урыс менән башкорт арасында теге әйтәм бит инде, күңелдә подсознаниела утырган инде, утыра аларның менә шундай хулыклары. Азактан менә ошо ниләр күренә башланы инде. Ошо отношениялар, ошо теге трение дип әйтәйемме? То есть это был Кумертау, я правильно понимаю, да, вот эти годы перестройки, это был Кумертау. А скажите, как вы тогда воспринимали, вы вообще что думали тогда про, например, Муртазу Рахимова, может быть, кого-то еще из, ну вот, башкир, которые были во власти или хотели попасть во власть? Вы тогда этим активно интересовались, как-то участвовали? Что думали вы в то время? И изменилось ли ваше мнение сейчас про то время? Ну, ул вакытта инде менә суверенитет вакытында менә мин именно үземнең Кумертау тарафында шул нидән заводтан киттем. 90 елларда эшләр бетте. Заводлар эшләмәй башланы, теге акса булмай башланы. Мин һәр вакыт үзенчә гаиләмдә тәэмин итсен, минең башымда төрле уйлар, төрле идеялар булды. Шунда мин үземнең халәтемдә инде художествода хүрәтләр эшләр, теге хүрәтләр хата торгайным. Хата торгайным шуның нигә тышка эшкә урнаштым, анда теге охранник булган, ябай шуның начальник охраны, начальник караула шунда булып дәрәҗәле күтәрделәр. Шуның шунда хүрәт эшләнем, хүрәтләрдә алып кайтып, нигә магазиннарга да әйтеп, шул ул вакытта бер нәмәкәй булмады. Бүтән нәмәкәй теге бартер теге һәбәнәһе бер нәмәкәй дә менә акса булмай торган бит инде. Шул вакытта үземнең гаиләне тәэмин итсен, бүтән эштә үземнең бүтән халәтте халдым инде. Аннан тыш менә ошо ни вакытында перестройка вакыты бит әйтәйек инде. Мин нисектер менә әйтәм дә инде, ошо автобусларда ниндидер теге урамда, анда менә ниндидер теге әдрәк кенә безнең халыкка карата менә әйтәм бит инде, башкорт татар дип әйтәбез инде. Потому что без нык тыгыз бәйле без беребез менән. Шул вакытта урысларның ниләре менә тәртипһезлекләре шул кадәр күңелгә тигән. Мин инде бер егетне күрдем дә, егеткә әйтәм бит инде, иптәшкә әйтәм, без алар безгә карата шундый нәфрәтләре бар, безгә бердәмләшергә кирәк, безгә йыелышырга кирәк. Без йыелыша башладык, шул егетне, шуң икенче егетне таптык, өченче шул әйләп кына без бәләкәй генә төркемгә әйләндек. Һәм безнең турала кемнәрдер һөйләй башлаганнар, ул вакытта 90 елларда нидә Кумертауда мафия дип әйтән бандитлар, ниләр теге менә төрмәдән кайткан, алар бит инде төрмәдән күп утырган. Алар менә Медведь дигән мафиозник, анда теге Нестер булды, шулар
Мин как раз нейдә эшләгән вакытта, нейдә тестта эшләгән вакытта, ошо Нестер как раз төрмәдән сыккайны, ул кирип сыгып йөри торгайны. Монда эшкә урнашты нигә тестка. Аның иптәшләре кирип йөренеләр. Бәйтен булар ничә биреләр икән, аңламыйм. Кемдер кызлар янына килә, алар исмәйләр, ниләр, шундай вежливый, шундай ни, бер менән дә талашмайлар, спокойно керәләр, сагалар. Адактан гына белдем, алар мафия создавали, алар именно группировка создавали. Минең что башкортлыгымда алар белеп, бәлки шуңа микән инде без әйткәндә алар безгә бернинди дә претензия предъявлять итмәделәр, бернинди дә безгә каршылык күрсәтмәделәр. Ни өчен дигәндә, безнең коралыбыз да булманы, без менә просто башкортлар булдык. Арабызда лидер тип, әллә лидер да булманы, ни, бандитская группировкалар гөрмәне. Без ябайча халыкка ярдәм итеп нитеп йөренек. Шул ошо оешмалар менән булышканда, булар безгә якын килмәделәр. Башка кешеләргә, коммерсантларды, ниләрдә рекетировать иттеләр, ә безгә бернеме дә тыгылмадылар, нитмәделәр. Үзебез башка, алар безләре башка булдылар. Шуның бер гилке бер случай булды. Бер агай инде, ул агай, башкорт халык үзәге нидә тирешмәләр дигәндә бер агай әйтте, һез менә җыештырган, оешканһыз, йөрегез, һез беләсезме, Башкортстанда Башкорт яшьләре иттифагы, СБМ, русча әйткәндә Союз башкирской молодежи дигән бер ни бар дип. Без белмәйбез дип инде. Алар ничек белергә аларны, кайдан, кемнәр алар? Ну, ул әйтте инде, шул берничә фамилия әйттен. Араддин Мөхәммәтов, Артур Иделбаев, анда Баимов. Алар да әйтте бит инде, Ринат Баимов дип. Безгә алар бернәмәкә дә никакой авторитет, бернинди дә ни юк безнең, алар турында мәгълүмат юк инде. Аларда кайдан күрергә була, алар нәмәкә эшләре ул, һораша башланып. Алар ел һайын менә ягене башкорт яшьләре көннәр үткәрәләр. Менә шунда менә май аенда, менә Күгәрсен районында үткәрергә тиешләр. Без хәзер без дәртләнеп киттек. Без үзебезнең эргәләге кешеләрдә, анда без мәктәптә, башкорт мәктәпләрендә, гимназияларда анда танышларыбыз бар, без йыйдык. Байтак кына кешене йыйдык, машиналарыбыз бар. Бардыр инде, шунда күрештек. Алар бик аптыраштылар инде, шундый дәртле, менә боевой дип әйтәйек инде. Дәртле башкортларның килеп сыкканнар, үзләре аптыраналар. То есть они тоже про вас, хотя приезжали в вашу сторону, но про вас ничего не знали, и тут вы, что называется, большой организованной группой приезжаете к ним навстречу, получается. Да. Но алар дөньяга килмәделәр. Алар кайдадыр икенче районнарга йөргәннәр, но безгә килмәделәр. Күмертау ул сам по себе бандитский город. Ул урыс авылы дип менә. Күмертау, Нефтекамский, Белорет, алар бөтәһе как бы такой русский бандитский городlar дип Башкортстанда шулай дип әйтелә. Салават, кстати, тоже такой бандитский город дип. Ине, шулай йөртелде бит 90 елларда. И булар бәлки шуңа килмәгәннәрме инде. Монда без баргас, булар аптыраштылар. Шулай менә дәртле егетләр. Безнең бит үзебезнең менә аш янып тора, дәртләнеп тора. Менә хәзер шуны эшләйбез, буны эшләйбез. Безнең үзебезнең башта планнар бар, язылган. Шулай дип ел һайын йөри башланык, шунда активно йөри башланык инде. Уфага йөри башланык. Үземнең минем машинам булды һәр вакыт. Шул үземнең машина менән йөренем. Кстати, 90 елларда мин үзем 90 елда Польшага барып, тагын машина барып алып кайттым. Машиналар гонять башланып, Audi машиналарын барып алып, хатып йөренем инде. Мин шундай әйтәм бит инде, гаиләне тәэмин итүчен төрле ысуллар уйланым инде. Ой, аны һөйләһәң, үзе бер озын история инде. Анда бандит, мафия, неләрдә касып, хугышып дигәндә, анда әлләмкә булып үтте. Аларга барып тормай инде. Шуның шул Анаһын бит инде менә шу Муртаза Губайдуллович дип Рахимовтың неләре хайлаулары булды бит инде. Ул безне алар внедрили менә шу нигә? Союз башкирской молодежи, башкорт яшьләре иттифагына оешманың исендә бергә эшләп киттек инде. Безгә ниндидер мәсьәлә бирәләр, задание бирәләр, без шуны эшләйбез, буны эшләйбез, оештырабыз, монда үзебездән калала оешма төзенеп бит инде. Әйткәндәй, безгә калала Күмертауда кала администрациялар безгә нык каршы булдылар. Әйтәм бит, алар урыслар, әйткәндәй, алар мордва дип, алар хәзерге эрзә дип әйтеләме? Аларның ничектер безгә карата шу хәзер нәфрәт, урысларга караганда нәфрәт нык көчле ине безгә, моны нык көчле. Ничектер белмәйм. Бәлки менә безнең ниндидер дәртләнеп йөргән
Ну, астыртын инде, астыртын. Мына тиги каршылыклары астыртын из-под тишка дип әйтәм инде, рус әйткәндә. И без алар менән шул каланың администрацияһы гел не булдык. Каршылык, гел шулар менән көрәшеп яшәдек. Безгә һәрбер эшебезне үткәрер өчен, ниндидер ямагать эшен эшләр өчен, ниндидер мероприятие үткәрер өчен алар менән безгә теге көрәшергә туры килде инде. Шуның шундай хайлаулар була торган бит инде төрле. Рәхимовты хайларга икенче тапкыр ул ниткән вакытта, выдвигать иткән вакытта без инде создали штаб поддержку Рахимова дип, монда теге үзебездә Кымыртада организовать иттек инде. Шунда килгәндә без бит инде шундай матур күлмәкләр, кара костюмнар, галстуклар үзебездә гел шундай матур итеп бирергә тырыштык. Тап-таза инде теге интеллигент итеп инде теге әйткәндәй, Союз башкирской молодежи, башкорт яшьләр иттифагының үзенең уставы булды, үзенең катехизисы булды. Катехизис теге инструкция, как бы еврейларда бар бит катехизислар. Шуның һымак бездә лә шул булды. Менә безнең конкретный теге ничек итеп үзеңдә тотырга, үзеңнең башкортлыгыңды, үзеңдә рухыңды күтәрүсен нәмәкәләр эшләргә. Шундый нык рухи яктан не булды инде. Дин турында бер нәмәкә дә булмады. Динде без белмәдек, безнең арала диндә булган кешеләр дә булмадылар. Шул Рәхимовтың хайлау вакытында ул килде безгә инде Кумыртага килгәйне. Без үзебезнең нейди белдердек инде. Аңа без создали вот такой поддержку Рахимова штаб. Шуң не бит инде. Һәм дә шу Кумырта калаһында булган ниндидер проблемалар, кемдәдер ябай кешеләрнең ниндидер проблема, кемгәдер квартира, кемгәдер тегене, кемдәдер яберләйләрме? Шундый хатлар бездә бар. Шул хатларды Рәхимов тапшырысын килдек инде. Рәхимов шул урталарга теге майдан сактан монда дворецка күтәрелергә шундый бер генә юл калдырганнар, ике яктан шундый милициялар торалар, ниндидер гражданский киемдә торалар, шунда кешеләр. Шулардан үтеп без Рәхимовка хат тапшырысын безгә безне кертмәйләр. Моны именно безнең безнең 3-4 кеше инде. Башка яшьләр иттифагына инде. Кертмәйләр. Шуның без кер алмадык монда. Һәм булар Ярмолаевка Кыйргәдәгә киттеләр. Кыйргәдәгә киткән вакытта районның үзәгендә түгел, бер Яхшымбәт дигән авылда, анда бер мәктәп аяк магазин астылар. Шул магазин аскан вакытта без шул 3 кеше бардык, кердек. Теге нидән моны ул тоже бер интересный гына бер кызык кына бер хәл булды шунда. Без шул авылга килә ятабыз. Яхшымбәт, анда асфальт салганнар, именно Рәхимовтың килүенә инде асфальт салганнар, ике яктан адәм кешеләр торалар, халык тора инде. Рәхимов көнендә кирип киткән, нидә магазинда анда теге глава администрация района, глава администрация города йөреп яталар инде. Истә без әле белмәйбез. Без килә ятабыз, костюмнар, күлмәкләр, галстуклар бит инде. Безне бөтәһе каршылайлар, без теге какой-то делегатлар читтән килгән һымак итеп, бөтен авыл халкы безгә карата шундай кул болгайлар инде. Кемнәр белә, кемнәр белмәй бит инде. Шуң килдек. Теге хатларды тапшырырга кирәк. Муртазага бетелешкән. Һәм агайлар әйтәр идем, давай, Рафис Хингер, һин давай идрак шугырак айда баркыр. Мин тоттым да калитка моны магазинның нәендә калитка бар, анда милициялар тора, полициялар торалар. Ул вакытта милиция инде. Бер агай, Рафис мырза, һин дә алар менән, мин дә шулар менән. Ул мине белмәй, ул минең мине беләләр, в смысле, Рафис икәнне беләләр, башкорт яшьләр иттифагының председателе икән. Беләләр. Кстати, мин әйтеп үтмәдем, шу башкорт яшьләр иттифагының председателе булдым. Шу Кыйргәдә районы, Кумырта районының председателе булдым. Һин алар менән тинем дә һәр кирип китеп. Инде генә кирип нитәм тиһәм, шул тамбур, моның да бер ягында промтоварный, бер ягында продуктовый. Рәхимов менән без очраштык моны ошо тамбурда, бер бәләкәй генә тамбурда бер-бергә каршы очраштык. Әйтәм, Мортаза булыш менә без һәдә хуплайбыз, һәдән выдвигать иткән өчен безнең беренче менә небез тип хатым да хулам тиһәм, охранник ошатып мине килеп саклап, мине ебәрмәй бит инде. Бу турып дип теге үзе бие, шунда Мортаза булыш. Теге охранникны алып киттеләр, миңа хатты алдыра. Теге глава администрация безне ебәрмәгән. Алар
күзләре ташты инде, аптыранылар. Булды, вообще наглый килде, кирде, хатты берди дип, алар белмәйләр бит нинди хат биргәнде, алар аңламайлар. Может, против них что-то написали, Может, да? против них, может, против них. А фактически, безнең свои проблемы, аларга, алар менән, аларның ни турында түгел, үзенең свои проблемы, халыктың проблемаһы туенса бирдек инде. Ну, шундай ниләр булып алды инде. Шанһың, мына, ни, ошо ниләрдән, ошо ниләр үтеп торды. Ну, төрле событиялар, төрле вакыйгалар булып торды инде. Аларны бөтәһен дә һөйләп тә бетермәй, бәлки генә нидә. Менә хәзер кызып китеп, һөйләргә килә ул, но бер генә бәлки генә нидә һөйләп бетереп булмай. Шанһың, унда инде ошо Башкорт яшьләре иттифагында таныштык бит инде Артур Иделбаев менән, Айрат Дилмөхәммәтов менән, Ринат Баимов, анда башка егетләр менән таныш булдык. Һәм миңа охшаны нәмәки, мына районнардан килгән егетләр шул кадәр ихлас, мына районнардан, особенно районнардан Зелаир, Зиянчура, Хайбулла, анда Баймак, Сибай, ябай егетләр үзләренең авылларына, үзләренең районнарына ниндидер проблемаларын әйтергә уйлыйлар, ниндидер проблеманы эшләргә тырышалар бит инде. Рафис Агай, мы с вами уже почти час разговариваем. Мы как раз дошли вот до момента 90-х, как вы пришли в это башкирское, уже можно сказать, организованное национальное движение, о том, как начиналось какое-то ваше взаимодействие, может быть, и с Муртазой Рахимовым. Но я думаю, что если нашим зрителям будет интересно, и вы тоже захотите продолжить этот рассказ вот про 90-е, про изменения в 2000-е, может быть, и почему мы в какой-то момент вроде бы имели суверенитет, у нас был президент, отдельная республика, и в какой-то момент это все стало нивелироваться, исчезать, и где-то было задавлено, и где-то потеряно. Я думаю, что будет зрителям интересно, мы все-таки поговорим об этом в следующей передаче. Как вы к этому относитесь? Готовы, если что, рассказать еще более подробно про 90-е, про 2000-е? Потеряли мы что-то или не потеряли? Виноваты мы или не виноваты мы? Скажите, как вы думаете? Мин риза, мына һөйләргә, мына хәзер һөйләй башлагас, миңа шундай более нирәк, детальный, конкретныйрак һораулар бирһәң, мин алар башыма килеп төшә бит инде. Моны мин әле күп нәмәгә һөйләргә тырыштым, бәлки сумбурный һәмаракта килеп сыккандыр инде ул. Кеше аңланымы, аңламанымы, әмма ләкин моны мин үземнең фикерләрне yetkерергә тырыштым. Минем үземнең фикерем бар. Моны без Башкортстандың әлеге вакыты, әлеге хәле яхшырак булырга мөмкин иде. Яхшырак эшләргә, но Аллаһ Тәгаләнең бөтәһе Аллаһ Тәгаләнең кулында инде. Әмма ләкин шул моментларда әйтеп үтәргә минем хәлләрем бар. Хәлләрем бар иде. Без алар өчен эшләргә тырыштык. Әмма ләкин аны инде хәзер һөйләһәк узакка һузылыр. Иншалла, икенче ниләр эшләһәгез, сакырһагыз, иншалла, мин килермен, һөйләрмен, иншалла. Хорошо. Спасибо большое, Рафис Агай. Спасибо нашим зрителям, которые нас досмотрели до конца. Все-таки, если у вас есть возможность, желание, поставьте какие-то лайки, подпишитесь, задайте вопросы. Во-первых, я думаю, что мы все-таки с Рафисом Агаем поговорим и о персоналиях. Кто-то изменился, кто-то не изменился, с кем-то произошли какие-то трансформации. И если будет интересно, все-таки хотелось бы, может быть, отдельно поговорить про организацию мероприятия вот этого башкирского в США. Может быть, даже мы смогли бы поговорить и о жизни в США, потому что, так складывается жизнь, что башкиры оказываются за пределами Башкортостана, уезжают из России, опасаясь каких-то преследований, образуются какие-то маленькие, большие диаспоры в различных странах, и в США, и в Турции, и в Казахстане, в Европе.
Наверное, нам нужно вот по новой как-то собираться, разговаривать, рассказывать о своем опыте. На этом я прощаюсь, и вам, наверное, тоже последнее слово, Рафис Агаев, в этой передаче. Мин бер яктан Рамил Хустаһиңа зур рәхмәт. Мин әлбиттә былай итеп медиа ниләрдә мин әзрәк каушайм. Азактан гына мен әзрәк күңелем асылып китте. Рәхмәт. Һин дә миңа дәрт бирдең. Анан тыш әйтә торган һүзләр күп инде ул. Моны ябай утырганда һөйләшкәндә мин күп кешеләр белән һөйләшергә яратам, яңа кешеләр белән һөйләшергә яратам, яңа ерде белергә яратам, яңа кешеләр белән танышырга яратам. Ну, киләсәктә инде без барыбер менә һәрбер халык үзенең милләтен турысында кайгыртмаһа, бүтән берәүгә дә кирәкмәй. Моны мин бернинди бер халыкка каршы түгелмен. Бер халыкка менә йөр йөзендә ничә милләт бар, мин бөтәһен дә яратам, бөтәһенә дә риза. Ни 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 өчен дигәндә, Аллаһы Тәгалә ул мин бая әйтеп үттем, һәрбер халыкты тигез итеп эшләгән. Бер халыкка зыяным юк, бер халыкка каршылыгым юк. Бөтәһен дә яратам. Шуның мин үземнең халкымды яратканга күрә, үземнең халык турында һөйләргә тырышам. Ниндидер эшләргә тырышам. Кулымнан килгәнчә инде. Баһаны мин бирә алмыйм. Моны халык бирә, кеше бирә. Шуңа инде иншалла тырышайык, һәрбер үзенең халкыбызды яратайык. Эшләргә тырышайык, кулдан килгәнчә. Изгелекләр эшләргә тырышайык. Барыгызга рәхмәт. Караганыгыз өчен. Барыгызга рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.